Мамадыш районы кыш ите белән тирә-як шәһәр һәм районнарны тәэмин итәргә җыена. Бу мөмкинлек Эко-птица кооперативы тулы көченә эшли башлагач тормышка ашарга тиеш. Әлеге аграр берләшмә дәүләт программалары ярдәмендә төзелде. Биредә продуктларны җитештерүчеләрдән тыш эшкәртү белән дә шөгыльләнәчәкләр. Фермерларның мәшәкатьләре белән безнең иҗат төркемендә танышып кайтты. Бу бройлер шикелле түгел, бу күкәй сала торган шикелле. Булар бит коркак. Бу Ылыя авылындагы Роза Тарасова хуҗалыгы. Ул 2 елдан артык кышчылык белән шөгыльләнә. Декабрь аенда Оренбург өлкәсеннән 15 мең шиби алып кайтып, шуларны үстерү белән мәшгуль. Шушы көннәрдә тагын 2 корпусны кечкенә бройлерлар белән тутырачаклар. Булар бит яшь бала шикелле. Менә нәрсә дип әйтим икән? Тынычландыралар. Мол бит ул тынычландыра, бәләкәйләр тем более алар матур бит шул хәтлек. Бала караган шикелле карыйсың инде аларны. Роза Тарасова хуҗалыгы янәшәсендә шулай ук кышчылык белән шөгыльләнүче тагын 2 хуҗалык эшли. Алар һәм якын тирәдәге авыллардагы 13 шәхси йорт хуҗалыгы Эко-птица кооперативына берләште. Моннан 5-6 ел элек ташландык хәлдә булган терлекчелек каралтыларын хәзер танырлык та түгел. Һәрберсенә капиталь ремонт үткәрелгән. Корпусларны шивиләр белән тутырганнар. Бройлерлар үстерәбез, күкәй тавыклары үстерәбез. Алдагы көндә инде үрдәкләр дә алырга исәп бар. Пока тавык белән. Менә бу үрдәк белән нәрсәләр? Монда күкәй саласы тавыклар. Шуларны 3 ай үстереп сатабыз. Оренбургтан алып кайттык. Пока бер корпуста 15 мең. Кооператив төзү өчен дәүләттән 5 миллион сумга якын грант бирелгән. Быел бу акчага кыш ите эшкәртү цехын ачарга җыеналар. Кирәкле җиһазларны кайтарганнар инде. Аларны ураштыралар. Эко-птица 7 кешене эш урынлы итәчәк. Биредә җитештерелгән продукцияне Мамадыш районыннан тыш күрше тирә төбәкләргә дә җибәрергә планлаштыралар. Фарис Мөхәммәтов, Илнур Юнусов, Фаиш Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.